Россиядә 1 гыйнвардан оз кырымлы гаиләләр өчен универсаль пособие бирелә башлый. Башка социаль түләүләрдән ул үзгәме, аның нинди үстенлекләре бар? Бу сорауларга җавапны хәбәрчебез Мөршидә Җихан җиткерә. Киләсе елдан 6 төр ярдәмне үз иченә алган универсаль пособие гамәлгә кертелә. Бу элеккеге социаль түләүләрне бетереп яңасын билгеләү түгел, ә гамәлдәге социаль ярдәм чараларын берләштерү дип белдерде Россия пенсия фондының Татарстан бүлеге идарәчесе Эдуард Вафин. Балалары булган гаиләләргә, йөкле хатын-кызларга бердәм универсаль пособие кертү турындагы чыгышында кайбер норматив хокукый актларга өстәмә үзгәрешләр кертелүен һәм кемнәргә бирелүен аңлатты. Универсаль пособие йөклелекнең башлангыч медицина оешмасында тергәлгән хатын-кызларга, мәҗбүри социаль иминиятләштерү үтмәгән яшь ярымга кадәр баласы булган әниләргә, беренче бала туган әниләргә яисә тәрбиягә бала алучыларга, икенче баласын тапкан әниләргә, 3-тән 7 яшькә кадәр балалары булучыларга, 8 яшьтән 17 яшькә кадәр балалары булучыларга бирелә. Пособиенең күләме Татарстан Республикасында баланың яшәү минимумына бәйле. Ул 11852 сум. Димәк, бала өчен айлык түләү 5926 сум. Гаиләнең җан башына гомуми уртача кереме бер кешегә яшәү минимумыннан кибрәк булса, түләү күләме 75%-ка, ягъни 8899 сумга кадәр арта. Универсаль пособие бер кешегә яшәү минимумыннан исәпләнелә, ул 12219 сум, ә бу исә гаиләнең бер әгъзасына уртача исәпләнгән еллык керем 146628 сумнан артмаска тиеш дигән сүз. Барлыгы 152 мең кешегә ярдәм итү фаразлана дип белдерде министрлар кабинетында узган брифингта чыгыш ясаучылар. Шулай ук универсаль пособие өчен акча бүленешенә дә ачыклык кертелде. Бүген әйтеләр инде брифингта, ул түләүләр була ничек республика Татарстан бюджетыннан, шулай федераль бюджеттан. Пособиеләрне рәсмиләштерү өчен гаризаны бер тапкыр бирүдә җитә. Аны дәүләт хезмәтләренең бердәм порталы күп функцияле үзәк аша бирергә һәм социаль фондның җирле бүлекчәләре аша шәхсән мөрәҗәгать итеп тапшырырга мөмкин. Мөршидә Җихан, Ралина Абрамова, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.